Әссәламү галәйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның иҗат төркеме төрле төбәкләрдә яшәүче татарлар тормышы турында бик кызыклы һәм мавыктыргыч видеоязмалар әзерләде. Карамый калмагыз. Бүген безнең чыгарылышта Чиләбе өлкәсенең Светлогорский авылында яшәүче Хамзиннар гаиләсе. Ул на сценага чыгарга кирәк бит аңа. Рәшиткә сәхнәгә чыгып җырларга кирәк бит. Ә аппарат артында кем утыра? Пульт артында мин утырам. Екатеринбург шәһәрендә Урал сандугачы татар музыкасын башкаручылар төбәкара конкурс фестивале узды. Мин яшемне әйтергә куркам, чөнки миңа күз тия. Миңа быел 86 яшь тулды. Уфа Нур татар дәүләт театрында беренче карлыгачлар. Кемнәр алар? Берсе дә сәнгатьтән төшеп калмадылар, һәрберсе кайсыдыр төбәктә сәнгать өлкәсендә эшлиләр. Нур татар театрында без бүгенге көндә 6 кеше калдык, Аллага шөкер. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. Ярый әле менә шушы вакытта яшьләргә театрда эшләүнең тәмен төшендерүче Габдулла абый кебек бөек шәхесләр булган. Кеше мәдәнияттә кайнап яшәргә тиеш дигән фикердә Чиләбе өлкәсенең Светлогорск авылында яшәүче Хамзиннар гаиләсе. Мәдәни чара булса, кем кайда һәм кем булып эшләве мөһим түгел. Бөтен гаилә белән катнашалар. Сәләтләре, хезмәтләре белән авылда мәдәниятне күтәрергә, авылдашларының тормышын яхшырак һәм игелеклерәк итәргә тырышалар. Болар барысы да ярты гасыр мәдәнияттә эшләгән гаилә башлыгыннан килә. Үз хәбәрчебез Гөлдәр Хафизова Чиләбе өлкәсе Светлогорский авылында булып, Хамзиннар гаиләсе белән аралашып кайтты. Наверху Рашита, внизу Камиля. Ире һәм оныгының бүләкләрен Әлфия Хамзина горурлык белән күрсәтә. Алар бик якыннарының өлкә, төбәкара, халыкара фестивальләрендә җиңү билгеләре. Надо жить в культуре, поднимать культуру. Культура это много значит. Гаилә башлыгы Рәшит Хамзин мәдәнияткә 50 ел гомерен багышлаган. Ну, как-то самопроизвольно, белмим, вошел в это русло. Рәшит Хамзин Магнитогор шәһәренең Дмитровск бистәсендә туып үскән. Әни өйдә булды, 5 бала үстерде, а әти комбинатта. Радио было, включали, да, слушали, потом как-то интерес появился, они меня музыкальную школу отдала. Баян классы буенча музыка мәктәбен тәмамлаганнан соң Магнитогорск музыка училищесының дирижер хор бүлегенә укырга керә. Композиторлык бүлегендә укыган студентлар белән аралашып, үзлегеннән музыка язарга өйрәнә. Беренче иҗади очкыннар армиядә хезмәт иткәндә барлыкка килде дип искә ала Рәшит абый. 50 ел элек өстәмә керем акчаларын җыеп, махсус сатып алган фортепианода хәзер дә иҗат итә ул. Молоды мы были. Нәкъ 50 ел элек алар өйләнешкәннәр. Әлфия апа Светлогорск урта мәктәбен тәмамлаганнан соң Магнитогор шәһәрендәге сәүдә училищесында укый. Аннары Шадринскийда финанс техникумын тәмамлый. Икътисадчы булып эшләгән Магнитогорскийда танышалар алар. Ике бала тәрбияләп үстереп, 7 онык һәм бер оныкчыкка әби бабайлар Хамзиннар. Менә внучканы немножко подтянули к себе, ребят җырлый. Это, Абика, я хочу петь. Әби, мин җырларга телим, ди оныгым. Рәхим ит, әгәр җырласаң, һәрвакыт җырларга кирәк, дим аңа. Һәм ул 6 яшендә җырлый башлады. 6 яшендә конкурста катнашып, үзенең беренче гран-присын алды. Она получила сразу 6 лет гран-при. Табигате буенча иҗади кеше Рәшит абый тормыш иптәшендә мәдәният эшенә җәлеп иткән. Мин репертуар, Камиляга репертуар, аңа репертуар подбираю. Рәшит, хорошо. Мин аларга репертуар сайлыйм. Рәшиткә сәхнәгә чыгып җырларга кирәк бит. Ә аппарат артында кем утыра? Пульт артында мин утырам. Озак еллар мәдәният йортын җитәкләгән Рәшит Хамзин хәзер монда тавыш режиссеры булып эшли. Үзәкләштерелгән клуб системасының иң өлкән хезмәткәре дә ул. Светлогорсктан тыш тагын 5 авыл клубына хезмәт күрсәтә. Үземне бу эшсез күз алдына китерә алмыйм, ди 8-нче дистә яшь белән барган гаилә башлыгы. Светлогорске, Светлогорске, народы разные живут. Бу җырның көен ул 40 ел элек Магнитогорсктан Светлогорскка күченгәч язган. Хәзер ул авылның гимны. Җирле халыкның көндәлек тормышын бизәүдә, мәдәниятне саклау һәм үстерүдә Рәшит Хәмзин һәм аның гаиләсенең роле зур. Хәмзиннарның улы Илдар да Магнитогорск металлургия комбинатында эш сменасыннан соң клубка репетициягә ашыга. Нравится. Поет душа, нравится, тянет к этому. Күптән түгел Светлогорск халкы тәҗрибәле белгеч һәм талантлы музыкант Рәшит Габделрауф улын хөрмәтләп, аның иҗади юбилеен билгеләп үткән. Хәзер бу гаилә киләсе мәдәни чараны планлаштыралар. Хәмзиннар шулай актив мәдәни тормыш алып баралар. Чиләбе өлкәсеннән Гөлдар Хафизова, Алексей Абашин, Денис Маленцев, Татарлар. Екатеринбург шәһәрендә 17нче тапкыр Урал сандугачы татар музыкасын башкаручылар төбәкара конкурс фестивале узды. Быелгы фестивальгә әзерлек бик киеренке барды. Хәтта гала-концертны икенче вакытка күчерү ихтималы да булды. Гаризаларны кабул итү 26 мартка кадәр озайтылды. Шулай итеп, Урал башкаласына талантларын күрсәтергә теләге булган һәркем килә алды. Фестиваль хакында безнең Урал төбәгендәге хәбәрчебез язмасында. Урал сандугачы 2024 төбәкара бәйге фестиваленең тантаналы ачылышын җыр биюләре белән Свердловск өлкәсе Югары Пышма шәһәреннән килгән Йолдыз татар һәм башкорт мәдәнияте халык ансамбле бизәде. Әлеге төркемне Уралда гына түгел, Казанда да яхшы беләләр. 2015 елда Урал сандугачы ачык төбәкара бәйгесенең Гран-при ияләре Татар моңы халыкара телевизион конкурсы финалында катнаша. Бүген ансамбльнең төрле яшьтәге 4 төркемдә 60-ка якын кеше шөгыльләнә. Йолдыз ансамбле коллективы үз чыгышлары белән Урал музыкаль форумының төп максатын буыннар чылбырын күрсәтә. Урал сандугачы төбәкара бәйге фестивале сәхнәсендә профессионаллар белән беррәттән үзешчән артистлар да катнаша. Өлкәннәр белән бергә яшь артистлар да чыгыш ясый. Мин яратам җырны Әннәги геннәги. Мин аны яратам, шуңа аны каршы алалар, алкышлар. Урал сандугачы 2024 татар башкаручыларының ачык төбәкара бәйге фестивалендә Россиянең 8 төбәге Свердловский, Курган, Киров, Чиләбе өлкәсе, Татарстан, Башкортстан республикалары, Пермь крае һәм Ханты-Мансы автономияләре бүлгесеннән җырчы һәм инструменталистлар катнаша. Чара Урал татарлары Свердловск өлкәсе Татарлар конгрессы, өлкәдәге Татарстан Республикасының даими вәкиллеге, Татарстан Республикасының гражданнар җәмгыяте үсешенә юнәлтелгән грантын кулланып, ике төбәкнең мәдәният министрлыклары ярдәмендә оештырыла. Без бу конкурсны гел уйлыйбыз, елга, ике елга бер тапкыр уздырырга микән, талантлар үсеп чыксын. Шулай дип уйлыйбыз да, ел саен үткәрергә туры килә. Ни өчен дигәндә, бу конкурс безнең шулхәтле популяр булып китте. Ел ахырында инде кайчан була киләсе елга Урал сандугачы дип шалтыратучылар гел булып тора. Ул безнең халкыбызның асылын күрсәтә торган, гомумән яшьләрне тәрбияли торган, үзебезнең милли рухта тәрбияли торган чара бу. Урал сандугачы бәйгесе кысаларында жюри әгъзалары тарафыннан осталык дәресләре дә үткәрелде. Быел вокалистлар белән Татар моңы татар җыры халыкара телевизион бәйгесе, Болгар радиосы милли музыкаль премиясенең лауреаты, Татар дәүләт филармониясенең солисты Зәринә Хәсәншина, ә инструменталистлар белән Татарстан Республикасының атказанган артисты Наил Сәгъдиев шөгыльләнде. Югары дәрәҗәдәге профессионаллар белән аралашу бәйгедә катнашучыларга күп файда һәм онытылмаслык хис-кичерешләр бирә. Моның өчен һәм татар мәдәнияте дөньясына тирәнрәк керү максатыннан алар авырлыкларны һәм озак юлны узарга да әзер, хәтта 86 яшендә дә. Син кайда идең, кайларда йөрдең, ничек мин сине күрмәдем икән? Мин яшемне әйтергә куркам, чөнки миңа күз тия. Миңа быел 86 яшь тулды. Менә яшь озак яшәр өчен туганнар белән яхшы мөнәсәбәттә булырга кирәк. Аннан дөньяда файда китерергә кирәк. Урал сандугачы 2024 төбәкара бәйге фестиваленең җиңүчеләрен бүләкләү өлеше шатлык, гаҗәпләнү һәм көтелмәгән хәлләргә бай булды. Гран-при һәм 25 меңлек премиягә Казан дәүләт мәдәният институты студенты Гөлфия Назарова ия булды. Бары берничә баллга гына оттырган Төмәннән килгән Залия Шамуратовага беренче дәрәҗә лауреат дипломын һәм телевизор бүләк иттеләр. Урал татарларының төп музыкаль форумы яңа җыр белән тәмамланды. Аны фестивальдә катнашучылар белән бергә Татарстан Республикасының халык артисты Вил Усманов башкарды. Һичшиксез, алар бу мизгелләрне истә калдырачак. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Юлия Шлентова, Татарлар, Екатеринбург. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Уфа Нур Татар дәүләт театрында беренче карлыгачлар. Кемнәр алар? Берсе дә сәнгатьтән төшеп калмадылар, һәрберсе кайсыдыр төбәктә сәнгать өлкәсендә эшлиләр. Нур Татар театрында без бүгенге көндә 6 кеше калдык, Аллага шөкер. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. Ярый әле менә шушы вакытта яшьләргә театрда эшләүнең тәмен төшендерүче Габдулла абый кебек бөек шәхесләр булган. Уфа Нур Татар дәүләт театрында Илгиз Зәйниевның Мәхәббәт элмәге комедиясенең премьерасы үтте. Спектакльнең үзенчәлеге ул 1991 елда Уфа дәүләт сәнгать институтында Нур театры өчен җыелган беренче махсус курста укып чыккан артистлар өчен бенефис спектакль булып тора. Бу курсны тәмамлаган 15 кешедән бүген Уфа Нур Татар дәүләт театрында 6-сы эшли. Беренче карлыгачлары дип йөртелүче артистлар алар кемнәр? 50 яшьлек күркәм юбилейларын билгеләүче сәхнә осталары бүген нинди рольләр башкара? Шушы һәм башка сорауларга җавапны үз хәбәрчеләребез эзләде. 1991 елда Уфа дәүләт сәнгать институтына татар театрында эшлибез дип янып торган 15 яшь үсмерне Нурның ул көннәрдәге баш режиссеры Байрас Ибраһимов, курсның сәнгать җитәкчесе Фәрдинә Касымова Нур студия өчен махсус оештырылган эксперименталь төркемгә җыя. Кичәгә ул балалар сәхнә тәмен башлангыч курсларда укытый. Әлегә үз бинасы да булмаган, дәүләт статусы менә-менә генә алынган татар театрына күмәк сәхнәләрдә катнаша, хезмәт хакы алып эшли һәм укый алар. Алло! Тыңла мине. Сәгать 4-кә Соломонов кибетенә кил. Экзамен бирер алдыннан гына мотоциклдан егылып төшеп, бите җәрәхәтләнгән Рушат, комбайнчы булып эшләргә планлаштырган Эльмир, тегүгә оста Чая Миңненур. Сагынып искә алалар уку елларын бүгенге сәхнә йолдызлары. Берсе дә сәнгатьтән төшеп калмадылар, һәрберсе кайсыдыр төбәктә сәнгать өлкәсендә эшлиләр, Аллага шөкер. Менә инде Нур Татар театрында без бүгенге көндә 6 кеше калдык, Аллага шөкер. Безне башта вольный слушатель итеп йөрттеләр. Мине, Резеда Зарипованы, Лиана Хайретдинованы һәм Ринат Мардановны. Октябрьдә инде барлык студентлар кебек уже бездә укый башладык. Шуннан соң икенче курста безне җайлап кына адашкан күңелгә, күмәк сәхнәләргә, шуннан соң башмагымга, күмәк сәхнәләргә кертә башладылар. Ә минем трудовой стаж 1993 елдан дип язылган, печать куелган. Илгиз Зәйниевның Мәхәббәт элмәге спектакле Башкортстанның халык, Татарстанның атказанган артистлары Рушат Мөдәрисов һәм Миңненур Сәитова Гыйззәтуллина, Башкортстанның халык артисты Резеда Зарипова, Башкортстанның һәм Татарстанның атказанган артисты Эльмир Газизуллин, республиканың атказанган артистлары Лиана Хайретдинова һәм Айсылу Гомәрова өчен бенефис спектакле буларак куелган. Алар барысы да бу комедиядә төп рольләрдә. Безнең театрда быел бихисап күп юбилярлар, алар 15ләп. Бүгенге көндә юбилярларыбыз. Һәм инде сорау туды. Һәрберсенә, һәрберсенең алтын юбилее булгачтын, аларны ничектер тагын да матурлап, тагын да зуррак итеп күрсәтергә кирәк бит инде. Шуңа күрә уйландык. Ә инде театр булгач, ул спектакль булырга тиеш. Илгиз Зәйниевның шушы пьесасында тукталдык. Нәкъ шушы безнең коллективта булган юбилярлар өчен язылган кебек булды бу безнеңчә. Бүген шуларның алтысы бүгенге көндә бу спектакльдә уйныйлар. Спектакльнең режиссеры Башкортстанның халык артисты Азат Җиһаншин һәр актерны үзенчәлекле итеп ачарга омтылган. Кешеләр, дип әйтик инде, дөньяны кире сүтеп, корырдай итеп үзгәртәсебез килә. Әмма аны эшләргә кирәкмидер, бәлки үзебездән башларга кирәктер дигән уй туа. Комедиядә искиткеч вакыйгалар тасвирлана. Төп герой язучы Альберт Мурзинның фатирында көтелмәгән хәл була һәм язучының бөтен тормышы баштан аяк әйләнә. Әлбәттә, спектакль мәхәббәт турында. Укытучыбыз, курсның сәнгать җитәкчесе Фәрдинә Касыйм кызы бердәм булырга өйрәтте, диләр артистлар. 30 елдан артык Нур сәхнәсен балкыткан карлыгачларның һәр эшен килеп карап, сөенеп тә, көенеп тә утыра, үзе дә быел 90 яшьлек юбилеен билгеләргә әзерләнүче остаз. Мин барлыгы 3 курс чыгардым монда. 3 курс чыкты, барсы да монда калып бетмәделәр. Кемдер башкорт театрына китте, кемдер татар театрына. Балалары Казанда укыйлар, кайсысы, кайсы үзебездә укыйлар. Хәзер балаларның балалары артист булдылар. Сибелеп кала еллар, режиссерлар, рольләр, премьералар, гастрольләр, мизгелләр. Кичәге карлыгачлар алтын юбилейлар чорына да җиткән. Әйе, алардан соң да курслар җыелган, яңа актерлар килгән, гомер бәйрәмнәре дә үтеп тора. Ләкин алар Нур театры тарих битләрендә беренче карлыгачлар булып калачаклар. Уфадан Гөлшат Сафина, Рузиль Имамов, Татарлар. Татар театры ул музыкадан аерылмаган, баштан ук музыка белән бергә килгән. Шул ук, әлбәттә, Кәрим Тинчурин белән Салих Сәйдәшевның тандемнары бит инде беренче чиратта күз алдында тора. Һәм театр музыка белән бергә формалашкан. Шул профессиональ театр дип әйтим. Бүгенге көнгә килеп җиткән менә безнең Камал театрының да традицияләре, Тинчурин театрының да шуннан килә. Шуңа күрә ул музыкаль театр безгә ят әйбер түгел. Безгә музыкаль театр бик күптәннән кирәк. Безнең бик күп музыкаль әсәрләр бар, махсус язылган музыкаль театр өчен. Әмма сорауның икенче яртысына килгәндә, Тинчурин театры ул бик зур традициялы театр һәм аны югалтырга ярамый. Бу театр үз юнәлешендә бара, шулай барырга тиеш тә дип саныйм. Һәм музыкаль театр безнең булырга тиеш, әлбәттә. Ул аерым театр булырга тиеш, үзенең репертуары белән, үзенең тамашачысы белән. Дөрес, киләчәккә атлаганда аның узганын барлау мәслихәт. Яңа гасыр каналында төрле елларда эфирда узган тапшырулар, дикторлар хакында хатирәләребезне барлауны дәвам иттерәбез. Сүз тарихи кадр сәхифәсендә татар телевидениесына 60 ел тугры хезмәт итүче хезмәттәшебез Рөстәм Набиуллинга. Бүген ул шәхси архивыннан нинди кызыклы мәгълүматлар җиткерер икән, хәзер белербез. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Узган очрашуда Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының 70 еллыгына багышланган студия оештырган зур тантаналы очрашу турында сөйли башлаган идем. Щепкинчыларның өстәле, аларның менә шушы бәйрәмдә үзара көлешә-көлешә утырулары карап туймаслык иде. Ә инде өлкән буын, мәсәлән, Габдулла абый Шамуков тамаша залында кырыйда утырган яшьләр янына басты да сөйли башлады. Ярый әле менә шушы вакытта яшьләргә театрда эшләүнең тәмен төшендерүче Габдулла абый кебек бөек шәхесләр булган. Щепкинчылар дигәч, халык булган җирдә Шәрәфи, Әҗәл үзенең мәкерле эшләрен башлар өчен грим сала башлады. Үзе белгәнчә. Әле барып режиссер Итмас Үтәгәнов белән дә киңәшеп алган булды. Шәүкәт Биктимировның юри генә ничек бугаздан алуын күрсәтте. Әҗәл Равил Шәрәфи үзенең мәкерле эшен күрсәтә. Күгәрченнәр кебек янәшә утырган Илдар белән Алсу тыйнак кына, әле яшь чаклары. Нәҗибә Ихсанова белән Әсәр Шакировның беркемгә игътибар итмичә янәшә утырганнар да үзләренең хыялларында йөзәләр булса кирәк. Кечкенә генә авылдан икәү җитәкләшеп чыгып китеп, күпме кыенлыклар күреп, менә шушындый халкыбызның дәрәҗәле артистына әверелгән мизгелләрне уйлап утырдылар микән? Ни генә булса да, әле Әсәр Шакиров бүген дә яшьләргә үрнәк булырлык иҗат итә. Равил Шәрафин искә алдым. Хәзер инде яңадан беренче театр спектакленә, фильмга әйләнеп кайтып, Равилнең театрга барырга җыенуы, анда бармый калу өчен никадәр кирелек күрсәтүе, шуны карап алыйк әле. 3 сума билет алырга булса, калган 1 сум да 20 тиене кайттырга барырга була. Җитә икән җитүен дә. Тик бер дә барасы килми шул. Ичмаса, әти дә кайтып җитмәде. Ничек кенә бармый калырга соң? Менә шушы диван артына керәм дә, әти кайтканча чыкмыйм. Ярый, ничек булды, күндерде киттеләр. Караганнар дип уйлыйк. Менә шушы өзектән соң әлегә Камал театрының 70 еллыгы уңаеннан оештырылган студиянең менә дигән огонегындагы кайбер фотоларны күрсәтүне бүгенгә төгәллим. Күркәм гамәлләр кылып үткәннәрне киләчәк буынга җиткерү безнең халкыбызның максаты. Кыйблабыздан тайпылмыйча, яратып, хөрмәтләп, берләшеп яшәргә язсын. Сау булыгыз, хөрмәтле тамашачылар.